Balalar bakışaları hem kuşlar arasında uyuşturulgan etap tamamlandı. Bir köngüllü buldu. Indi onda başlangan idi. Hazır vakit gündüzgü 4. Bir qaragandayım. Qarab qına oturasın indi tamaşanı. Mene qaragısdı yaqın medeniyet yurtuna keldik. Hazır bunda orta yaşdagilar, alı yaşdagilar, yaqın məktəb oxucuları bulmagan kişiler çıkış yasый. Hal qaldı әле biraz beyelerge çünkü emosiyalar қаларға тиеш бит beyeler için. Mene hazır kirib qarıyoruz. Mene hizmet artistler sevmişsiz. Ey Cemeret, elle boz giyde başlagan indi. Eli bir buz kabarağına başlagan. Bayraklı kaçtı. Gidelim. Dostlar, bunda Eşçinin yakın dostlarını taptım, değil mi? Nürkey, apaları, kızları dibeytiymişsin. Ebileri dürüst yapılar, değil mi?
Әйтегез әле, ни өчен сезнең Нуркәйдә пешкән ипи шул хәтле тәмле һәм ул әллә кайларга тарала? Сире нәрсәләр? Тәмле икмәкнең. Пешекчесе. Шулаймы ни? 8 ел севелгән. Сөйлемәдем. Безнең Әйе. аның заведующий гомер буе шунда булды. Каримова Мәсгудә булды. Шушы Әйе. безнең фольклорда йөрде. Аның Ого. җырлавы сандугач кебек ия. Ну 1-5 ел була инде аның. Кайтты инде гел хикмәт инде ул. Әйе. Бакый дөньяга күчте. Без аны бик сагынабыз. Искә алабыз. Шундый акыллы хатын. Ул димәк шушы производствога нигез салган кешеме Нигез ипи? салган, нигез салган. Ә бүген ниндирәк шартларда пешерәләр? Ул ипика әү. Яра. Хәзер. Ниндирәк шартларда ничә кеше эшли анда? Ябылды бүгенге көндә. Ябылдымы ни? Сорманлыкы белән бергә кушылды инде ул хәзер. Хуҗасы. Аның бренды исән калдымы сен Нуркәй? Сорманның ипине магазиннар бар. Ләкин пешерелүен ул сарманда пешерелә, әйме? Менә безнең әйткәннәре бар әйме. Мин ди Москвага кунакка барганда ди сорман ипин алып киләм ди. Шуны мин аны ди морозильникка куеп саклыйм. Күбрәк алып килегез дип әйтәләр. Сорман ипин диләр. Сез кичә карамадыгызмы минем видеоны? Мин сарман Юк, ипи кичә кирдем, кибеткә чалды. Сарман ипин алыгыз алды. 85 сум тора ди. Менә монда артта, әйме? 85, бик тәмле ипи, сегодняшний из Сармановы. Сарман ипи. Сарман ипи. Әйдә ул карык. Ну, сразу әйтәм 85 сум. Яра. Ул бик качественный ипи. Сөйли башладым бит сарман ипиен. Иртәгә кайтам бит сарманга, жюрига чакырдылар. Шуңа күрә сарман ипиен ашап карыйм. Әгәр дә тәмле түгел икән, иртәгә барып сарманнарга әйтәм, тәмле түгел, пешерәсез дип. Тәмле булса, тәмле дип әйтәм. Ашадым, алдым, миңа бик ошады. Шуңа күрә сарман ипине мин ашаган юк, шуңа күрә мин инде кем белә бит инде дөнья хәле. Сарманныкы бик тәмле булды. Шуңа күрә Нуркәйләргә зур сәлам. Бөтен дөньяга чөнки әйтшене бөтен илгә сибелгән татарлар карый. Шуңа күрә Мин с удовольствием карыйм. сезгә бик зур рәхмәт һәрберегезгә. Сезгә рәхмәт. Әйдәгез, кул булгыйк бөтен татарларга. Исәнлек. Сәлам Нуркәйдән. Юлларыгыз авырса булсын, Амин. кысыгына булмасын. Амин. Рәхмәт сезгә бик зур, яме? Ой, дуслар, сәгать 10-да башлаган бик эшебезне. Инде сәгать 7 тулып килә. Димәк, біз 9 сәгать буе арып талып эшләдек һәм сарманнар безгә моның өчен беләсезме, инде бонус әзерләде. Карагыз, шундый искиткеч, әле тәмен белмим. Тәмле дип уйлыйм, ләкин искиткеч матур, бик тә аппетитный күренә торган бәлеш безне монда каршы алды. Гөлназ ханым, мәдәният бүлеге җитәкчесе Гөлназ ханым, бик зур рәхмәт шул кадәр әзерләгәнегез өчен. Без бит фольклор коллективларының чыгышларын карадык. Шул кадәр шәп булды. Беләсезме, мин шуңа игътибар иттем. Һәрберсенең, һәрбер артистның аяларында бик күп иде. Костюмнары ялтырап тора, ягъни өр-яңа, теге элекке замандагы шикелле кайдыр санаттан чыгарылган, анда көйә күбәләге ашаган костюмнар түгел. Ягъни һәрбер авылда һәрбер артистка табалар мөмкинлек костюм тирктерергә һәм белүемчә бер генә дә түгел, әллә ничә яшәр экземпляр була. Шуңа күрә сарманнарга менә барысы өчен дә мәдәнияткә шундый зур игътибар бирүләре өчен һәм миннән менә шушы бәлеш өчен бик зур рәхмәт. Без хәзер сыйланабыз. Бәлеш ашалды, бәлеш бик тәмле булды. Инде хәзер сүзне бирергә кирәк. Шушы аулагы проектына нигез салган һәм аны җигелеп тартып баручы шул кадәр әле сүзләр әйтелде бу проект турында. Сәрия Закирова Җиһаншина минем өчен чит кеше түгел, чөнки без Шәһри Казан газетасында бергә эшләдек. Хәзер сүзне аңа бирәм. Сәрия ханым, хәерле кич. Хәерле кичләр, Аллаһ ишеләрем, иң беренче чиратта төрле төбәкләрдә яшәүче Аллаһ ишеләремә, минем җиңүче Аллаһ ишеләремә, сәләткә юллама алучы Аллаһ ишеләремә, барсына да күп сәламнар мине ишетүчеләргә, хәбәр бирегез, без дә монда дип языгыз Ленарга, язылыгыз. Сәрия ханым, озакламый бит 5 ел тула икән бу аулагы көрәш проектына, әйме? Әйтегез әле, санаган булды микән? Ничә йөзләп, күпме кеше үтте микән әлеге проект аша? Кулга китап алучылар узган ел инде 6000-гә якын. Ого. Бүгенге көндә менә 1 ел эчендә дә 2000-нән артып китеп барабыз без. 1 ел эчендә дә.
Инде февраль айларына нәтиже ясарбыз 7000, 5 елга 7000ләп кеше алай гына да булмас дип уйлыйм, чөнки безнең өр-яңа номинациябызга 1 ел тула, ул балалар бакчасы, 15 бала катнаша, ул 15 баланың әбисе дә, бабасы да, әнисе дә, әтисе дә, бөтенесе китап укыйлар. Ким дигәндә 45 кеше китап укыган да, һәм инде ул безнең 3 тапкыр арта менә шуның белән, нәниләр белән безнең үсеп китте һәм аларда кызыксыну бар, һәм безнең Валериялар, безнең Богданнар, безнең Мариялар, безнең анда Иваннар, милли киемнәребезне киеп, калфак түбәтәйләрне киеп, татарча җырлап йөрүләре инде ул минем иң зур җиңүләремнең берседер дип уйлыйм. Шәп, искиткеч. Менә бүгенге зон этабына, Сармандагы зон этабына нәтиҗә ясап, нәрсә әйтә аласыз? Кемнәр сезне бәлки сокландыргандыр, гаҗәпләндергәндер, шундый эмоция тудыра алырдай ниләр, кешеләр булдымы? Барсы да менә бүген 6 ачык дәрес булды, Россия күләм ачык дәрес булды, әйме. Һәрберсен 45 минут дип санасак да, һәм һәрберсендә үзенчәлекле эшен җиренә җиткереп башкарган 50%, 100% җиренә җиткереп башкарган, бернинди кимчелексез дип әйтергә мөмкин. Һәм инде аның калганнары да тырышканнар. Һәм алар менә беләсезме, ничектер әзер әйберне чыгарып күрсәтмәделәр. Алар өйрәнгәннәр Габдулла Тукайны, исемдә калганнарын, нәкъ дөрес итеп, кайсы гаиләдә кайчан алган кичерешләрен матур итеп, тулы итеп җаваплар әйттеләр. Менә шунысы куандырды мине. Иң куандырган шул булды. Һәм инде ансамбльләрнең профессиональлегенә сокландым. Аларда менә сөйкемле сөяге булган карап туймаслык, өлкән буыннар, карап туймаслык бабайлар менә, алар шундый авыл картлары инде гади генә, һәм алар шундый оста итеп сәхнә тоталар. Нәниләр арасында менә туп-тулы итеп матур җавап биргән Габдулла Тукайның су анасы нәрсәгә өйрәтә дигән сорауга тулы итеп, матур итеп җавап биргән балага 5 кенә түгел 7 балл бирдек. Алар сокландырды. Кеше әйберне рөхсәтсез тиергә ярамый дигән матур тулы җавап. Инде ул 5-6 яшьлек балалар өчен 5+ инде ул. Бик зур бәя, бик зур. Әйтеп бетергесез безнең өчен куаныч, чөнки милләт бетә диләр. Менә кайсы якка борылсак та безнең киләчәгебез юк диләр, әйме. Ничек киләчәк булмасын инде, безнең кая барсак та татар халкы янып яши, үзенең менә яратып телгә ала һәм бик күп мәгълүматларга сөенеп кайтып китәләр алар. Алар сөенә киләләр музейларга, экскурсияларга һәм аннан да менә бик күп безнең финал ярышлары 5 ел була февральдә. Финал ярышлары безнең 3 ел рәттән Кырлайда үтте һәм анда алар менә шунда килгән укытучылары да хәтта без үз гомеребездә 1нче тапкыр килдек дип. Һәм Кушлавычка да 1нче тапкыр килдек дип әйтүләре һәм аларның рәхмәт укулары минем өчен инде илһам чыганагы. Бүгенге көн минем өчен дә чын мәгънәсендә илһам чыганагы булды. Шул кадәр күп яңалык ачтым. Сәрия ханым, сезгә бик зур рәхмәт безне Әйтче проектын чакырган өчен. Сезнең менә шушы проектыгызда ныгысын, кем әйтмешли, камиллекнең чиге юк. Шуңа күрә сезгә шәхси уңышлар һәм иҗади уңышлар теләп калам. Рәхмәт, шулай булсын.